Хөрмәтле коллегалар, тагын бер кат без бик шатбыз сезне 23 татар җырында сәламләргә. Барс Медиа компаниясенең председательләр советы рәисе Гәрәев Камил Мавлютович. Хәерле көн барыгызга да. Бик шат безнең арада булганга, сезнең белән эшләү бик матур, шулай һәрвакыт барсын. Менә беләсез инде, без күптән түгел генә ноябрьдә Мәскәүдә булдык. Кремль залында 6000 татар үзебезнең милләтебезне җыеп, зур итеп 10 тапкыр Мәскәүдә татар җыры фестивален үткәрдек. Декабрь башында гөрләтеп Уфага барып, Башкортстанның бөтен халыкны җыеп татар җыры үтте. Инде менә ниһаять 23 тапкыр Казанда, быел икенче тапкыр үзебезнең Илһам Шакиров исемендәге бик матур залыбызда татар җыры фестивале. Бу фестиваль елдан ел матур булсын, телебез саклансын. Мөмкин булса инде бөтен сорауларны безнең яраткан артистларыбызга, коллективларга теләр идем бирүегезне. Без сезнең алда. Нәрсә, беренчедән хәерле кичләр, чыннан да бар барчабызга да. Бу инде елда көтелеп ала торган безнең яңа ел алдыннан, яңа ел ничек көтсәк, татар җырында шулай ук безнең татарга хас булган шу бәйрәмнәребез, фестивальләребезнең берседер дип уйлыйм. Монда чыннан да чын татар мөхитедер дип уйлыйм мин. Татар артистларының без чыннан да гастрольләрдә күп йөрибез, барыбыз да гастрольләрдә бер-беребез белән бик сирәк очрашсак та, менә шушы татар җыры артистларыбызны да бер-беребезне берләштерә, бергә шунда күрешәбез, аралашабыз, сөйләшәбез, тагы да ныгыйбыз, фикерләр белән алышабыз һәм тамашачылар белән, журналистлар белән күрешеп, киләчәккә планнар корып, алдагысын уйлап, үткәнне барлап, барысын да бергә матур иттереп эшли торган чараларның, зур чараларның берседер дип саныйм. Бик зур рәхмәт. Бу соңгысы булмасын, зурдан зур үсәргә булсын, зур уңышлар булсын, матур итеп тагы да, тагы да, тагы да очрашулар булып торсын. Исәннәрмесез, хәерле кичләр. Чыннан да, мин татар җырында бүгенге көндә 7 тапкыр катнашам. Һәм инде ул безнең өчен, артистлар өчен, ул теге ел нәтиҗәсе кебек, ел дәвамында без җырлар иҗат итәбез. Һәм инде әлбәттә татар җырына эләгер микән минем җырым дип дигән фикерләр башта ел дәвамында йөри бит инде. Шулай иттереп, һаман да хәтеремдә, мин беренче тапкыр татар җырында 2011 елда катнаштым. Һәм шунда да әле беренче тапкыр бит мине сәхнәгә тимер аякта бастырдылар. Әле мин тора да алмыйдыр идем. Әмма ләкин ерып чыктым бугай, шуңа күрә яшәсен татар җыры. Мин бик шат бүгенге көндә менә бу залда, бу бинада булганыма һәм татар җырында үземнең җырларым бүген яңгыраячак Алла бирсә. Хәерле кичләр барыгызга да. Татар дөньясында үз урынын алган, инде зур масштабта үтә торган татар җыры ул берәү. Барлык татар халкын җыя торган, татар эстрадасы җырчыларын җыя торган бердән-бер проект. Шуңа күрә без бүген чыннан да зур залда, Илһам абый Шакиров исемендәге залда татар җыры үтә. Бу бик зур бәйрәм. Бу татар милләте өчен бәйрәм. Бу татар дөньясы өчен зур бәйрәм. Чөнки бүгенге залда 3000-нән артык бүгенге көндә зал урыны һәм дөньяның барлык төбәкләреннән, барлык шәһәрләрдән, төрле илләрдән килгән татарлар яши монда. Татарлар килә, татарлар тыныч. Шуңа күрә бүгенге кемнәр бүген татар җырына килде, алар иң бәхетле тамашачы. Чыннан да бүген без татар дөньясы, татар милләте бәйрәм итә. Бәйрәм белән, рәхмәт.